Иске Карамалы авыл җирлеге халкы җыенга зал тутырып диярлек килгән иде. Җирлек башлыгы Илнур Каримов җирлек эшчәнлеге белән таныштырды. Ул үз чыгышында җирлектәге һәр юнәлешкә аерым кагылып, әлеге эшләрдә ярдәм иткән авылдашларына рәхмәт сүзләрен җиткерде. Көзге чакырыш вакытында безнең җирлектән чакырылышлар булмады. Армиягә барудан читләшеп йөрүче призывникларыбыз юк. Бүгенге көндә армия эшендәге 16 призывнигыбыз бар. Авыл җирлеге буенча барлыгы офицерлар берәү, хәрби бурычлы хатын-кызлар 5, локаль сугыш хәрәкәтләрендә катнашучылар 6. Иске Карамалы авылы китапханәчесе Гөлназ Шәмсинең чыгышы да авылдашлары тарафыннан җылы кабул ителде. Ул ел дәвамында китапханә тарафыннан үткәрелгән чаралар турында сөйләде. Иске Карамалы авыл җирлеге буенча 70 инвалид исәптә тора. Аларның 35-е 3нче төркем, кызганычка каршы шушы төркемгә мин дә керәм. 28 кеше 2нче төркем һәм 7 кеше 1нче төркем. Менә шушы халыкның конкрет алганда 1нче һәм 2нче төркем инвалидларның өйләренә бару, аларга китаплар йөртү, хәлләрен белү, кирәк булса башкасын китерүне мин үз өстемә алдым. Район башлыгы Альберт Хужин Иске Карамалы авыл җирлеге эшчәнлегенә югары бәя бирде. Җирлектә нәтиҗәле эшләр башкарылуын әйтте. Иске Карамалы бүгенге көндә менә 3нче урынга район буенча бу инде минемчә бик югары күрсәткеч. Беренчелекне бирдең Илнурга, мин думаю, сез аны булдырасыз. Һәм инде без Алла бирсә сезне беренчелектә күрербез. Бүгенге көндә 3нче, бу тоже 18 авыл җирлеге арасында начар күрсәткеч түгел. Татарстан Республикасы Премьер-министры ярдәмчесе Дәүфит Хәмәдишин республикадагы яшәеш һәм ирешелгән уңышлар белән таныштырды. Җыенда катнашучы авыл халкының сорауларына да җавап бирде. Bizning avul җирлеге инде авыл советы белән тыгыз элемтәдә яши. Безнең утларыбыз янып тора, гамнарыбыз чистартылып тора, оешмаларыбыз эшләп тора. Авыл җирлеге башлыгы Илнур Каримов, китапханәче Гөлназ Шәмси район башлыгының рәхмәт хатын кабул иттеләр. Балалар бакчасы мөдире Дамира Гысымова район башлыгының мактау грамотасына ия булды. Шираттагы халык җыены Байык авыл җирлегендә дәвам итте. Байык авыл җирлеге 198 хуҗалыкта 386 кеше яшәүче 4 авылны берләштерә. Халыкны кабул итү, авыл җыеннары үткәрү, халыкның фикерен ишетү һәм киңәшләшеп эшләүдә бик зур урын алып тора. Җирлектә бер күп гомуми мәктәп, гомуми белем бирү мәктәбенең мәктәпкәчә яшьләр балалар группасы, 2 ФАП, 2 мәдәният йорты, 1 элемтә бүлеге, 2 мәчет, полиция участковые, 1 магазин, 1 пожар сүндерү оешмасы хезмәткә алып күрсәтә. Дусай авылы мәдәният йорты директоры Миләүшә Шакирова мәдәният йорты эшчәнлеге белән таныштырды. Мәдәният йортында үткәрелгән төзекләндерү эшләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Район башлыгы Альберт Хужин Байык авыл җирлеген һәрвакыт үзенең фермерлары һәм эшмәкәрләре белән дан тотуын билгеләп үтте. Мисал башкалар өчен фонд җыелган, авылыбыз белән үзегезнең җирләргә ярдәм итәргә фонд җыелган сездә. Һәм шул фондтан инде кирәк яракларга сез ярдәм итеп торасыз. Без аны беләбез, шуңа күрә бу әйберләр өчен сезгә бик зур рәхмәт. Башка авыл җирләренә үрнәк булырдай әйберләр. Татарстан Республикасы Премьер-министры ярдәмчесе генерал-лейтенант Дәүфит Хәмәдишин авылдашларын республикадагы ирешелгән уңышлар белән таныштырды. Байыклыларның сорауларына җавап бирде. Байык авыл җирлеге инде ул элек-электән үк үзенең тырыш кешеләре белән, шушы туган якны, туган авылны яраткан кешеләр белән аерылып торган. Шуннан да менә бу җирлештә дә әйтелде. Районда да ул бик сирәк авылларның берсе, үзебезнең авыл кешеләре шушында фермер булып эшкә калдылар һәм үзебезнең җирне инде үзләре эшкәртәләр, үзләре яшиләр, үз кешеләре белән көн күрәләр. Авыл җирлеге авыл халкы белән киңәшләшеп һәм кулга кул тотынып эшләгән җирлекләрдә халыкта ачыкланмаган сораулар, борчулар юк диярлек. Киресенчә, теге яки бу мәсьәләдә күрсәткән ярдәмнәр өчен җитәкчелеккә рәхмәтләрен җиткерәләр. Димәк, җирлек белән авыл халкы бердәм һәм бергә булганда башкарылган эш тә нәтиҗәле була. Фәрдә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.